Янгын күзәтчелеге хезмәте инспекторы социаль яктан имин булмаган гаиләдә ут чыгу турында хәбәр итүче датчик урнаштыра. Автоном кисәткечләр күп балалы гаиләләрнең, ялгыз яшәүче өлкәннәрнең, шулай ук инвалидлар яшәгән йортларның берничә бүлмәсендә беркетелергә тиеш. Больше идет нагрузка на электроприборы. Также в особой зоне риска многодетные, пожилые люди. Пожарный извещатель, который реагирует на дым, он выдает звуковой сигнал, который оповещает человека об угрозе пожара. Вот все. Вот такой выдает звук. Инспекторлар автоном кисәткеч урнаштыру белән генә шикләнмәделәр. Аңлату, тагын бер кат искәртү эшләре дә алып бардылар. Янгын кисәтүче җайланмалар ярдәмендә күп кешенең гомере сакланып калына. Шуның өстенә хәзер янгын чыгу куркынычы көчәйгән вакыт. Бу җирдә аеруча электр җылыткычларын, мишләрен куллану арта. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.